Бөрйән районының Иҫке Собханғол ауылы мәктәбендә 6-нчы Ш классында укыйм. Мин шашки менән шөгыльләнәм, чөнки ул миңа охшай. Мин монда килдем урын алыр өчен. Шашки менән 10-нчы елдан алып балалар белән шөгыльләнәм. Безнең алдан 13-14 елларда бик һәйбәт катнашканбыз. Монда безнең һәйбәт катнаштык. Шуннан соң 17 елларда үткән спартакиада школьниковта 3-нче урынга чыктык. Безнең Иҫке Собханғол мәктәбе, монда яшка балаларны әзерләп алып килдек. Менә уен өйрәтәйин, сәсен булды.